Понаехали КВН командасы, қаршы алабыз! Бұл шерек финалдан нәрсе көтесіз? Ақша. Ага, сен ақша көтесің, а сен? Ақша. Анлашылды. А ты что ждешь от 1/4? Шаярд. Вот, наконец-то. Яры, кімге рахмәтләрегезне білдіресіз? Рахмәтебезне белдерәбез Мәскәү шәһәре милли мәдәни оешмасының җитәкчесенә Фарисов Фарид Фарисовна. Бик зур рәхмәт, Фарид Фарисович. Бик яхшы, әфәрин егетләр, кызлар. Әйдәгез, кыздырыгыз сәхнәне. Теге Мәскәүчә, әйме? Әлбәттә. Эхей, киттек. Мәскәүне рекламировать итәргә кирәк түгел. Аны былай да бөтен кеше белә. Казанлылар Мәскәү турында нәрсә уйлый микән? Киттек урамнарга. Кемгә дә эше юк. Анда берничә семья гына фермер, менә 2 фермер. Эшләре юк, зарплаталары юк. А так, наверное, яшиләр бик әйбәт алар хәзер. Животныйлар. Правительство наше. Правительство. Сразу. Конечно, любимые. Республика целая. Кайнар су для... Кайнар су. У меня друзья просто учатся. Там, наверное, больше холодно. Больше кого? Холодно очень, да. Указ чыгаратырга шәһәр дейді. Безне рекламировать итәргә кирәк түгел. Бездән көләргә кирәк. Ассаламу алейкум, Казан! Дуслар, без Мәскәүдән КВН Наил, нишләп бакырасың? Алмаз Хамзин жюрида, бәлки ул ишетми, шуңа күрә сәлам Казан! Дуслар, без әлбәттә Мәскәүдән, менә Юлия Мәскәүдән, Динар Мәскәүдән, мин. Син бит Сабадан. Сабадан синең какое отношение Мәскәүгә? Минем бик зур отношение бар Мәскәүгә, чөнки минем бабушка Иван Грозный белән прапорщик иде. Аңа хәтле минем бабушка Юрий Долгорукийга әйткән. Менә монда Мәскәүне төзә. Аңа хәтле минем бабушка маймыл булган. Җитте Наил, Мәскәү Панаехи командасы башлыйбыз! Башлап җибәрәбез, дуслар. Беренче миниатюра ул да булса. Ир ат педикюр салонында булган хәл. Ай! Гафу итегез. Җитте инде. Гафу итегез инде. Син нәрсә аңламадың әле? Нәрсә? Әйдә урынга кирешеп сикҗам җәлсәм. Көз җиткәч, кызлар урманда фотосессия ясарга ярата. Карап үтик. Матурым, мин арадым. Арды ул. Балдагыңны югалткансың икән. Эзләй дә хәзер яфраклар арасында. Эзләй дә бар. Дуслар, бәләкәй чакта кер жуу машинасы эшләгәндә барыбыз да караган бардыр, әймегез? Хамидәгез инде хәзер балачакка кайтып алыйк. Земля в иллюминаторе видна. Улым, мин кайттым. Энекәшең кайда? Как сын грустит о матери, грустим мы один. Дуслар, гадәттәгечә авыл егетләре клубта бийми. Һәммә дә ләкин авылга шәһәр кызы кайтса, ул егетләрне бөтенләй танып булмый. Ты пчела, я пчеловод. Play that sax. Give it to me.
Һәм инде ахырдан нәрсә әйтәсе килә. Дөресен генә әйткәндә, без Алмаз Хабзин токмакларын тыңлап үстек. Илназ Сафиновның җырларын тыңлап без беренче тапкыр үбештек. Фәридә Якуповна безне рухландырып, без КВН уйный башладык. Булат Байрамов туйлар алып бара. Һәм Ләйсән Кибаевның ире Мәскәү Панай Хәликән командасы. Без Казанны нык сагынабыз. Понаехали КВН командасы Мәскәү шәһәре. Бүтін ихтибар жюри әгъзаларына Фәридә Якуповна һәр вакыт елмая, Татар малай елмая. Булат Байрамов моңсу смайл, Айваз Садыров моңсу смайл. Һәм инде Алмаз абый сездән интрига. Шоуы күбрәк булды. Соңыннан әгәр дә Булат турында әйтмәгән булсалар, моны күтәрмәй дөрим. Менә бит. Һәрбер мәзәк мәхәббәт. Мәскәү сездән күбрәк көттем. Беләм бит инде мин сезнең ничек уйнаганыгызны. Булдыра аласыз бит. Әле алда импровизация бар. Әйдәгез. Әйдәгез көтәбез импровизацияны, Айваз. Шуннан да менә шул актерлык осталыгы әлеге команданың югары, ләкин менә бу чыгышыгызда юмор җитеп бетмәде. Күбрәк менә тартып чыгардыгыз актерлык осталыгы белән. Шуңа күрә генә гадел булсын өчен генә елмаюсыз смайлы куярга туры килде.